Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Без бүген 2022 елга нәтиҗәләр ясарбыз. Туган тел тапшыру кысаларында ел дәвамында яктыртылган темаларны барларбыз. Телебез үсешенә йогынты ясаучы мөһим чаралар хакында сөйләшербез. Туган тел моннан да көчле, кыдрәтле, татлы, назлы, йомшак, ләззәтле сүз бар микән? Туган тел әни, әти кебек сүзләр белән беррәттән йөри. Ана теле, тою, сизү, йөрәк теле, рухи тамыр ул. Безнең тапшыруыбызның да туган тел дип аталуы юкка гына түгел. Тел ул милләтне якты киләчәгенә илтүче корал. Тел ул мәдәният тә, сәнгать тә, фән дә. 2022 ел күз ачып йомганчы үтеп тә китте. Әмма бик тиз үткән кебек тоелса да, ул вакыйгаларга аеруча да бай булды. Без ел дәвамында туган тел тапшыруында телебезгә, мәдәниятебезгә кагылышлы мәсьәләләр һәм чаралар, Татарстанда яшәүче башка халыкларның милли мәдәни үзенчәлекләрен яктыртырга тырыштык. Республикабызда милли мәдәни чаралар бик хисап. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге дип игълан ителгән 2021 елда башлап җибәргән күп кенә проектлар 2022 елда да дәвам итте, үстерелде. Чөнки телләрне һәм халыклар бердәмлеген саклау ул бер еллык хезмәт нәтиҗәсендә генә тормышка ашырыла алырдай гамәл түгел. Моның өчен һәр даим эшләргә елдан-ел ныграк көч куярга кирәк. Татарстанда милли сәясәтне гамәлгә ашыру өлкәсендә соңгы 30 ел эчендә без гомуми тырышлык белән милләт-ара килешүне ныгыту, республиканың этно-мәдәни тормышын җанландыру, мәдәният, тел, тарихи хәтер, рухи әхлакый кыйммәтләрне саклауга җәмгыятьнең игътибарын җәлеп итә алдык. Бу эш нәкъ менә бүген цифрлаштыру һәм глобализация чорында төрле мәдәниятләр һәм телләр арасындагы чикләр югалганда аеруча да зур әһәмияткә ия, дигән иде бер чыгышында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Иң беренче чиратта телләрне саклау мәктәп һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем тәрбия бирү нәтиҗәсендә башкарыла. Туган телне бала чактан сеңдерү бик мөһим. Бу нисбәттән республикада шактый эшләр башкарыла. Төрле бәйгеләр, чаралар үтә, татар телендә түгәрәкләр, лагерьлар эшли. Бу әлбәттә куанычлы күренеш. Тапшыруыбыз кысаларында иң еш яңгыраш алган тема – тел мәсьәләсе. 21 гасыр барышында туган телебезне саклап калу, үстерү иң әһәмиятле бурычларыбызның берсе. Гаиләдә ничек кенә булмасын, ата-аналар русча сөйләшә кызганычка каршы. Мин беләсезме, монда балаларны гаепләмим. Балаларның бер гаебе юк. Әти-әниләр гаепле. Чөнки алар баланы шул кадәр зур милли мирастан, телебезнең матур ахәңеннән мәхрүм итәләр. Әгәр дә бит инде бала күп тел белгән саен, аның бит интеллект дәрәҗәсе дә югарырак була. Менә ата-аналар нишләп аңламый? Мин кайвакытта үземдә татарча сөйләшәм дә, аннары русчага күчәм. Әйтәм, миңа русча сөйләшүдә татар теле берничек тә комачау итми. Нишләп сез балаларыгызны шиклисез? Сез беләсезме? Сезнең балагыз 14 төрки телләрне белер иде. Телне, милләт-ара дуслыкны, мәдәниятләрне саклау өчен ел дәвамында әллә никадәр чаралар, фестивальләр узды, проектлар оештырылды. Дорогие друзья, уважаемые гости, визитная карточка Татарстана – то, чем мы гордимся на протяжении многих лет. Это межнациональный мир и согласие, являющийся прочным фундаментом совместного проживания представителей 173 наций и народностей. В Татарстане 4 миллиона человек. В Татарстане созданы все условия для защиты их интересов, сохранения языка и культуры. Все это результат последовательной и системной работы, проводимой руководством республики с опорой на институты гражданского общества. Туган телен сакларга республикабызның һәр милләте, һәр кешесе хукуклы. Моның өчен толерант Татарстаныбызда барлык мөмкинлекләр дә бар. Беренчедән, быел бит ел инде халыклар культурасы һәм тарихы саклау буенча ел бит инде Россия буенча. Икенчедән, менә
халыклар, төрле милләтләр, төрле күбрәк булса яхшырак бит инде. Без менә даже менә сез хатын-кызлар бер-берегезгә шашасыз килмәй бит. Берегез бер төрле күлмәк киясез килә, берегез бер төрле кием киясез килә. Шуның өчен халыклар күп төрле булу, аның телләрен саклап калу, милләтне саклау, культураны саклау, киемнәр ул бит инде дөньяда зур байлык. Менә безнең Россиядә 280-200-гә якын милләт яши. Ул бик зур байлык. Менә кемдер теге телләрне бетермәк кирәк. Телләрне саклап торырга кирәк. Менә шушы зур байлык, матурлыкны сакларга кирәк. Татарстан Республикасы төрле милләтләр һәм диннәр тупланган урын булуы белән уникаль. Биредә 173 милләт вәкиле яши. Аларның һәр кайсының этно-мәдәни ихтыяҗлары бар. Казанда гына да 37 милли мәдәни берләшмә, 195 дини оешма, 137 дини объект эшли. Туган тел тапшыру кысаларында без әлеге берләшмәләр үткәргән чараларны төрле милләтләрнең яшәешен чагылдырырга тырышабыз. Татарстан халыклары үзара бәйләнешләр нәтиҗәсендә тел, мәдәният һәм башка өлкәләрдә бер-берсенә йогынты ясап тормыш итәләр. Аларның киләчәккә омтылышлары, уй-хыяллары бер-берсенә охшаш. Республикабызда милләтләр бердәмлеге элек-электән килгән матур традиция дисәк тә ялгыш булмас. Республикабызда төрле милләтләрнең мәдәни чараларына игътибар аеруча да зур. Чөнки мәдәният аша телне үстерүдә төрле милләтләрнең үзенчәлекләрен чагылдыруда җиңелрәк, үтемлерәк. Ел дәвамында шәһәр башкарма комитеты, министрлыклар, мәдәният үзәкләре, китапханәләр, масса күләм мәгълүмат чаралары, радио-телевидениеләр, гәҗит-журналлар, мәктәпләр, балалар бакчалары, милли мәдәни оешмалар, милли берләшмәләр һәм башкалар тарафыннан шактый күп чаралар үткәрелде. Казанның Шөреккүл паркында Идел буе халыкларына багышланган тормыш агачы мәдәни агарту проектын гына алыйк. Аны Казан шәһәре мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештырды. Әлеге чаралар Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Мари, Удмурт, Мордва һәм башка халыкларның мәдәниятен яктырткан әлеге күркәм чаралар турында без дә үзебезнең үткән тапшыруларыбызда сөйләгән идек. Чит халыкларны һәм мәдәниятләрне өйрәнгәндә генә үзеңнең милләтеңә бәя биреп була торгандыр. Татарстаныбыз киләчәктә дә йөзләгән милләтләр һәм төрле дин әһелләренең бердәмлеген саклап, туган телләргә игътибарны югалтмыйча, күрше республикаларга үрнәк булып, матур нәтиҗәләр күрсәтеп чәчәк атсын иде. Татарстан башкортлары автономиясе тарафыннан оештырылган милли этнопроекты быел Россия президенты грантына лайык булды. Бу аларның соңгы 3 елда 5-нче грантлары. Проект кысаларында Казанның мәдәни үзәкләрендә, халыклар дуслыгы йортында иҗтимагый һәм мәдәни чаралар үтәчәк. Бүген Казанда зур бәйрәм. Татар-башкорт дуслыгының, башкорт-татар дуслыгының тагын бер дәлиле матур чара. Яшәсен безнең матур, күп милләтле илебез, яшәсен башкорт халкы, яшәсен татар халкы, бергә булыйк, дус булыйк. Минтимер Шәймиевнең әйткән сүзе бар иде, агайны акмыйк, бер-беребезне какмыйк, бергә яшик, дус яшик. Пусть процветает мир и согласие в нашем многонациональном обществе. Башкортлар автономиясе рәисе Гали Яхтарович фикеренчә, этнопроект мәдәниятне, телне саклауга ярдәм итәчәк. Рәхмәт, безнең Татарстан башкорт халкын шулай хөрмәт итеп килгәнегез өчен без моны үзебезнең гореф-гадәтләрне, үзебезнең мәдәниятебезне ошо сәхнәдә бүген күрсәтәбез һәм моны ошо проект бик кирәкле, бик мөһим безнең өчен проект, бик тырышып уйлап моны беренче башкорт проекты Казанда һәм артабанда без аны яхшы итеп, матур итеп үткәрәсәкбез.
2022 елда тәкъдим иткән тапшыруларыбыз кысаларында без милләтебезгә хезмәт иткән күренекле шәхесләрне, фән эшлеклеләрен, язучыларны аларның мирасында барларга тырыштык. Язучылар алар милләт тарихын мәңгеләштерүче, язма ядкәрләре аша мәдәниятебезне саклаучы каһарманнарыбыз. Әлбәттә, туган тел сәнгать белән тыгыз бәйләнгән. Шуны исәптә тотып, без татар җырлары, биюләренә багышланган тапшыруларда эшләдек. Алар аша милли мәдәниятебезнең никадәр бай булуын, кабатланмас үзенчәлекләрен, тарихи әһәмиятен күрсәтергә тырыштык. 2022 ел татар халык җырлары һәм биюләрен популярлаштырырга багышланган чараларга аеруча да бай булды. Туган телне үстерү, балаларга милли тәрбия бирүдән башлануы хакында без еш кабатлыйбыз. Шуңа да туган тел тапшыруларында еш кына балалар өчен узучы милли чараларны да яктыртырга тырышабыз. Бала күңеле ак кагаз кебек. Ул кагазгә бүген ни язсак, киләчәктә шуны укырбыз. Бүген балаларда туган телгә мәхәббәт уята алабыз икән, димәк, киләчәгебез өметле дигән сүз. Узган елга нәтиҗәләр ясап, үзебезнең тапшыруда яктыртылган темаларны барлаганда, без театр сәнгатенә аеруча зур игътибар биргәнлегебезне аңладык. Театр сәнгате аша дөньяга караш, әхлакый принциплар, рухи байлык формалаша, эстетик зәвык, туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Театр җәмгыять һәм мәдәният үсеше белән бик тыгыз бәйләнгән. Театр ул халык бердәмлеген һәм милләт ныклыгын саклаучы, әйтеп бетермәслек зур кыйммәткә ия олы сәнгать төре. Дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Чыннан да театрның халык бердәмлеген саклауда өлеше әйтеп бетергесез зур. Әлеге сәнгать меңләгән тамашачыларны берләштерә, бер залга җыя, рухи яктан байыта. Күңел байлыгы белән бер рәттән спектакльләр тел байлыгында үстерә. Чөнки сәхнә әсәренең теле бай, үзенчәлекле. Пьеса геройларының сөйләме тормыштагы сөйләмне хәтерләтсә дә, билгеле тел кануннарына буйсынып языла. Сәхнә теле кызыктыра, үзенә гашыйк итә. Балаларны да театр сәнгате аша тәрбияләү бик күркәм күренеш. Шуңа да Татарстанда балалар өчен театр түгәрәкләре, махсус мәктәпләр эшләп килә һәм артканнан арта бара. Без аларга һәр даим күзәтү ясап торабыз. Россиянең Мәгариф министрлыгы 2024 елга һәр мәктәптә театраль түгәрәк булдырырга кирәк дигән фикер белән чыкты. Безнең Татарстан бу өлкәдә дә алдынгылар рәтендә. Балаларның иҗади сәләтләрен үстерү һәм бәяләү өчен түгәрәкләребез генә түгел, махсус бәйгеләребез дә бар. Телебезне саклау кирәк дип сөйләшәбез икән, әлбәттә аны без балалардан, бакчалардан, мәктәпләрдән, гаиләдән башларга тиеш булабыз. Шуңа күрә менә безнең Тинчурин театры, Мәгариф министрлыгы берлектә бара торган әлеге менә бу фестиваль дип әйтик, бәйге ул бик әһәмиятле. Ул менә безнең балалар бакчасының мәктәпләрне аларның эчке тормышына бер милли мөхит бирә. Казанның Салмашы бистәсендә урнашкан 73-нче мәктәптә дә театр түгәрәге гөрләп эшли. Биредәге укытучылар яңа елга багышланган театральләшкән бәйрәмнәрен үз күзләребез белән күреп китәргә чакырды. Мәктәптә театр түгәрәге булуга балалардан да бигрәк әти-әниләр шат. Чөнки биредә баланың сәләтен ашарга, дисциплинага өйрәтергә мөмкин. Театр әхлакый тәрбияви чара да булып тора. Без 173-нче мәктәп укучылары белән күбрәк татар, рус һәм чит ил классик әсәрләрен укып, һәм аларның әсәрләренә таянып, менә ул әсәрләрне сәхнәләштерергә тырышабыз. Безнең күбрәк спектакльләр музыкаль форматта бара. Без аны яңа яктан күрсәтергә тырышабыз. Яңа нур истибез дип әйтсәк тә була. Безнең мәктәптә инде 1 елдан артык импровиз дип аталган театр түгәрәге эшләп килә. Бу түгәрәктә безнең 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәрге булган укучылар катнаша һәм безнең балалар бик күп конкурсларда катнашып, зур урыннар алырга тырышалар. Безнең айданда балалар калды. Бейсі, жығылсы келген урын юк біздің. Біз әйттігінде әлі 8 март була, 23 февраль була, біз сізні қоябыз, әлі біздің кедіп бізді қойығыз деп урын юк біздің. Біз бір қошанда юк демейбіз, бізгіл әйтәбіз ярар, қоры біз сенің номерні, или алар өзері қошалар, мен бір номерні берегі сәлейме, или өзері даже ойлап, табып бізге келелер, біздің номерні қорағы сәлей, менің жүрні қорағы сәлей, біз саларға бұлыша біздің шол сәлетіні көрі.
бергә. И беренче инде шул без татар телен саклау өчен тырышабыз. Татарча спектакльләр куябыз күбесе. Эльвира Владимировна һәр баланың да сәләте бар. Күрәгенә белергә кирәк ди. Мәктәптә театраль түгәрәк ачыла дигән хәбәр таралуга укучылар чиратка тезелә. Беренче көнне 70 укучы языла, тора-бара булсан 100дән дә артып китә. Профессия буенча психолог буларак ул түгәрәк бик кирәк дип шутлыйм, чөнки балаларның белем яктан түгел, үзләренең ички яктан күрсәтергә, күп балалар куркалар үзләрен күрсәтергә сәхнәдә, шуңа күрә Зөһрә Габдулловна безнең булыша ул балаларга үзләренең талантларын ачырга. Туган тел – иң татлы тел, туган тел – иң тәмле тел. Тәмле дип телең йотма, туган телне онытма. Шәүкәт Галиевнең әлеге юллары бик мәгънәле. Туган телебезне онытмыйк, саклыйк, кадерлик. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген 2022 елга нәтиҗәләр ясадык. Туган тел тапшыру кысаларында ел дәвамында яктыртылган темаларны барладык. Телебез үсешенә йогынты ясаучы мөһим чаралар хакында сөйләштек. Бу сагада 2023 ел тора. Ул бары тик иминлек, саулык, бәхет кенә алып килсен. Һәр кайсыбызга күңел тынычлыгы бүләк итсен. Илләр имин, күкләр аяз булсын. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенҗе путмен. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.